Есәмнісі сеферді яңалықлар шығарылышы студияда Роза Хабибулина олға таба қой бір темалар турында. Шолыда лишай белән авыручылар саны артқан, авырудан ничек сакланырга? Иң зур җәза 1 елга кадәр иректән мәхрүм итү. Бүген суд приставлары алимент түләмәүчеләрнең фоторишекләрен шакыды. Бүтән нәниләргә әйтәсе килә, нык булырга чыдамлы, беренче 2 ел нык авыр була инде мондый балалар белән. 17 ноябрьдә вакытыннан алда туган балалар көне нәни шәһәрдәшләребез өчен шәһәрдә бәйрәм үтте. Шолыда лишай белән авыручылар саны арткан. Узган елның 9 аенда 255 авыру теркәлгән булса, соңгы 11 ай эчендә бу чир 400 кешедә ачыкланды. Әлеге чирнең нәкъ менә көзен артуы иммунитетның зәгыйфләнүе белән бәйле дип аңлата табиблар. Авырудан ничек сакланырга хәбәрчебез ачыклады. Медицина телендә микроспория дип аталучы авыру билгеләре тәндә һәм баш тирәсендә күзәтелә. Барынан да ешрак бу авырудан балалар зыян күрә. Инкубация чоры 1 атнага якын дәвам итә. Аннары тиридә авыруның беренче билгеләре барлыкка килә. Микроспория обычно проявляется на начальной стадии своей. Появляются такие маленькие шелушащиеся пятна, которые в дальнейшем увеличиваются, и появляется такой воспалительный ободок. Сам диагноз ставится на основании визуальных данных и подтверждения лабораторных данных. Шулай ук чирне вуд лампасы дип аталучы махсус җиһаз ярдәмендә дә ачыклап була. Лиша йогышлы чир ул һава аша тапшырыла. Авыруның төп чыганагы хайваннар, әмма әлеге инфекция һава юлы белән дә күчәргә мөмкин. Шуңа күрә авыру мәче йоклаган эскәмиядә утырганда да чирне йоктыру ихтималы бар. Надо избегать контакта с бродячими животными. Но если ребенок все-таки играл с бродячими собаками, кошками, необходимо производить осмотр ежедневный ребенка кожи и волосистой части головы. Тәндә ачык кызыл алсу топлар күзәтелгән очракта үз белдеген белән дәвалану кирәкми. Кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә киңәш итә белгечләр. Әгәр авыру азган булса, пациент стационар дәвалануга җибәреләчәк. Дәвалану вакыты 2-3 атна дәвам итә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шәһәр зур автобусларсыз калырга мөмкин. КАМАЗ электротранспорт белән төзелгән килешүне үзүне һәм 190 маршрут автобусын кире кайтаруны таләп итә. Пассажир автобуслары 2014 елда лизинг килешүе буенча электротранспорт карамагына тапшырылган иде. Лизинг түләүләре һәм сервис хезмәте күрсәтүе буенча шәһәрнең бурычлары 700 миллион сумнан артып китә. КАМАЗ матбугат хезмәте җитәкчесе Олег Афанасьев сүзләренә караганда, шәһәрне автобусларсыз калдыру турында сүз бармый. Техника шәһәр маршрутларыннан алынмаган. КАМАЗ бары тик закон кысаларында эш итә дип белдерде ул. Пассажиры не бесплатно ездят, платят за эти деньги, однако мы лизинговые платежи за эти автобусы не получаем. В соответствии с российским законодательством мы обязаны подать в суд на МУП «Электротранспорт» для взыскания этих средств. В течение всего прошлого года эти иски подавались, и на сегодняшний день они не удовлетворены, потому что платежи по ним не проводятся. Опять же, в соответствии с российским законодательством, следующий шаг – это подача иска на возврат техники. Әгәр дә электротранспорт оешмасы бурычларны түләсә яки аерым шартларны канәгатьләндерсә, мәсьәлә уңай якка хәл ителәчәк, дип өстәде КАМАЗ матбугат хезмәте җитәкчесе Олег Афанасьев. Шолының суд приставлары алимент түләмәүчеләргә ныклап тотынган 80 кеше эзләүдә. Бүген суд приставлары 7-нче комплекстагы алимент түләмәүчеләрнең фоторишекләрен шакыды. Судебные приставы, дверь откройте, пожалуйста. Иртәнге сәгать 6 бу вакыт түләмәүчеләрне өйдә тотып калу өчен бердән-бер мөмкинлек. Бүген Яршалыда 3000 ярымнан артык кеше алимент түләмәүчеләр исемлегендә. С работы когда уволились? Вы говорили в июне? Да. Оплаты у вас не было. Я еще не устроился. Квитанции, чеки, что-то есть у вас? Нет, так. Әлеге иратның 80 мең сумга якын алименты җыелган. Суд приставлары аның янына беренче тапкыр гына килми, әмма уңай якка үзгәрешләре юк. Киләсе фатирда алимент түләмәүчене күреп булмады. Безнең тикшерү төркеменә ишекне аның әнисе ачты. Деревня уехал, должен приехать. Так, он официально не трудоустроен, да? Нет, нигде не работает. А почему алименты не оплачивает? Ну а где он будет это оплачивать? Ират бер кайда да эшләми, шуңа күрә алиментларны түли алмый дип аңлатты әнисе. Түләмәүченең бурычы 500 мең сумнан артык.
Башка 2 адрес буенча да бурыччыларны өйдә тотып булмады. Мондый очракларда фатир ишекләрендә хат калдыралар. 7-нче комплекс алиментлар буенча бурычлы 34 кеше исәпләнә. Долги у них более 400-500 тысяч на сегодняшний день. С ними были неоднократно проведены разговоры, то есть на работу они не трудоустраиваются официально. Также алименты не оплачивают, на прием к судебным приставам не приходят. Приходится выходить на адрес и приглашать их с собой. Далее будет составлен на них протокол административного правонарушения за неуплату алиментов 2 и более месяца. Там на усмотрение судьи даются либо арест 10 суток будет, либо обязательные работы. 2 ай дәвамында бурычларын кайтармаган очракта ир-атларны җинаять җаваплылыгына тартачаклар. Иң зур җәза 1 елга кадәр иректән мәхрүм итү дип аңлаттылар суд приставлары. Хәзерге вакытта алиментлар түләмәгән 3000-нән артык чалылыга Россиядән читкә чыгу шикләнгән. 70-кә якын бурычлы кеше машина йөртү хокукыннан мәхрүм ителгән. 135 гражданга карата җинаять эше кузгатылды. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Элекеге Арарат ресторанының яңа хуҗалары барлыкка килде. Аны хукук өлкәсендә эшчәнлек алып баручы Казан компаниясе сатып алды. Объектның элекеге хуҗалары берничә ел элек банкрот булып танылганнар. Шуннан соң ул Тимирбанк залогында булган. 2015 елда объект 154 миллион сумга сатуга куела. Нәтиҗәдә аны 15 миллион 800 мең сумга сатып алалар. Сентябрьдә әлеге бинада янгын чыгып, 13 яшьлек бала һәлак булды. Кама балалар медицина үзәгенең табиблары үзләренең элекеге пациентлары белән очраштылар. 17 ноябрьдә вакытыннан алда туган балалар көне алдыннан шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә нәни шәһәрдәшләребез өчен бәйрәм үтте. Алар өчен хастаханә клоуннары катнашында күңел ачу программасы әзерләнгән иде. Бәйрәмдә безнең төшерү төркеме дә булды. Әлеге сабыйларның һәр кайсы диярлек җитлек ми туган, аларның кайберләренең авырлыгы 1 килограммнан артмаган. Нәни пациентлары белән очрашуга Кама балалар медицина үзәгенең табиблары килде. Процент такой выживания всегда растет, то есть мы над этим вопросом работаем. Все доктора обучаются на хороших базах крупных, постоянно вносятся новые изменения в лекарствах, в лечении. Поэтому, в принципе, работа ведется, и она ведется положительно, с положительной динамикой. 4 яшьлек Әнвәр Әхмәт Латыйпов туганда нибары 990 грамм булган. Әнисе Дания беренче 2 ел бик авыр булды ди. Ата-аналар һәм табибларның уртак тырышлыгы белән ул хәзер гадәти сәламәт бала. Бүтән әниләргә әйтәсе килә, нык булырга чыдамлы, беренче 2 ел нык авыр була инде мондый балалар белән. Чаллыда ел сайын 500-гә якын бала җитлек ми туа. 2019 елда вакытыннан алда туган иң кечкенә баланың авырлыгы нибары 600 грамм булган. Табиблар әйтүенчә, мондый сабыйларны дәвалау өчен Кама балалар медицина үзәгендә бөтен шартлар тудырылган. Эльвина Андрова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менәшләр, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Кировская обувная фабрика принимает любую обувь в любом состоянии на ремонт в фабричных условиях. 16 и 17 ноября в молодежном центре «Шатлык». Скидка минус 40% в империи сумок на все. Только 16 ноября. ТЦ Омега, Палитра, Алтынай. В империи на все 40. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Шубный базар из Пятигорска. Норка, мутон, дубленки. Огромный выбор новых моделей от 15 тысяч рублей. С 12 по 17 ноября ДК КамАЗ.